Müslimning Leysen Boğalar Bakşası yanında Bola Tüp Pasajir isimli aksiya ötkerildi. Neniler şiirler oşa yol yürü kagideleri turunda məlumat berdi, özlerinin bilimlerinde sınadı. Жерлегибизде 22 майдан алып 5 июньгә хәтле игътибар балар дигән оператив мероприятие бара. Бу операция барышында без балаларның махсус креслоларга утырып йөргәннәрен тикшерәчәкбез, әтәниләрен тикшерәчәкбез. Бу операция барышында 6 әтәнигә беркетмәләр төзелде. Әтәниләр балаларын махсус утыргычларга утыртып бирсеннәр иде. Бокшаның өлкән тәрбиячесе Гөлназ Салихова, музыка җитәкчесе Лилия Заянова әзерләгән чыгышларда балаларның юл темасына кагылышлы мәсьәләләрдә оң белемле булуларына да игътибар иттек. Балаларыбыз бу чарада бик теләп катнашты. Һәм инде бакчабызда фотоконкурс үтте. Монда әтиәниләребез үзләренең балаларын креслога утыртып фотографияга төшерделәр һәм инде дипломнар белән бүләкләнделәр. 3 бала тәрбияләүче, нәниләре Лейсен бакчасына йөрүче Җәлилов гаиләсенә бүләк итеп балалар креслосы бирелде. Шулай ук рәсем конкурсында катнашкан һәр балага юл хәрәкәте иминлеге дәүләт бюджет учреждениесенең Мөслим һәм Сорман районнары бүлеге җитәкчесе Алсу Сиддикова истәлекле бүләкләрдә тапшырды. Мондый чараларны үткәрү инде бик мөһим. Менә бүгенге профилактик акциядагы, аның исеме дә Бала Тüp Pasajir дип атала бит инде. Пассажир балаларның иминлеген тәэмин итү өчен уйлап чыгарылган ул. Әтиәниләрдә инде бу проблемага битараф булмасыннар иде. Балаларына үзләре дә дөрес үрнәк күрсәтеп, куркынычсызлык кайышларын һәр вакыт тагып йөрсеннәр иде. Балаларын дагы махсус балалар өчен утыргычларда йөртсеннәр иде. Менә Лейсен садигында 3 бала өчен безгә мероприятиегә катнашкан өчен кресло бүләк иттеләр. Аларга бик зур рәхмәт. Без балаларны креслода утыртып йөртәбез. Аларның исәнлеге, иминлеге өчен борчылабыз. Балаларын бакчага транспорт чарасына утыртып алып килүче әтиәниләр белән әңгәмәләр үткәрелде. Креслолар һәм куркынычсызлык каешларын куллану турында мәгълүмат җиткерелде. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.